Хезмәтен күп кенә сәфәрләргә бәйле булуы бер яктан рәхәт. Сәбәбе туып тора. Халкы минем тапшыруы инде 20 ел бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән дөнья гизә. Нәтиҗәдә нинди генә матур җирләрдә булып, кемнәр белән генә очрашмадык. Кыскасы, татарлар кайда гомер итә, ничек яши, нинди гамәлләр кыла. Һәр сәфәрдән яңа фикерләр, җирле сөйләмне ишетеп байыйсың, күркәм чаралар шаһиты булып, аны бөтен дөньяга җиткерәсең. Гаҗәп инде. Иң мөһиме шушы мөмкинлекне тудырган халкыбызга рәхмәтле булып, кабат юлга кузгаласың. Менә бу юлы без Чиләбе, Курган өлкәләренә юл алдык. Сәбәбе герой шагыйребез Муса Җәлилгә бюстлар ачылу. Әлеге зур вакыйгалар халкыбызны тагын бер кат җыярга, очраштырырга сәләтле бит. Күрешеп кайтыйк. Хәзер без Курган өлкәсе Шадрин районында. Монда безнең 4 татар авылы бар әлеге районда. Татарлар күпләп яши. Дуслык оешмалары, татар оешмалары бар. Бүген инде зур вакыйга. Безнең милләттәшләребез менә Шадринскийның нәкъ үзәгендә безнең бөек шагыйребез Советлар Союзы герое Муса Җәлилгә бюст ачыла. Его мужество в борьбе с фашизмом стало символом героизма и любви к родине. И сегодня, в наше непростое время, когда идет специальная военная операция, крайне важно сохранить дух единства и патриотизма. Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar. Buna subhanallah, Allah nasip etkəşdən Şadrinsk şəhərində də şuшу Жеңу паркының orta bir yerində büyük şəxsimiz Советлар Союзы геройы Муса Җәлилгә də heykəl açabız. Здесь опять, когда говорим праздник День единства, единения, пусть это будет наш Җәлил, но это фигура советского солдата-победителя. Не только как татарина, как русского, башкирина, чувашина, всех-всех. Поэтому еще раз огромные слова благодарности. Желаю всем мира, добра и следующий год, дорогие, год 80-летия освобождения Великой Победы. И как тогда мы говорили и сегодня говорим, наше дело правое, победа будет за нами. Спасибо! Сегодняшнее мероприятие проходит в канун государственного праздника Дня народного единства. И это очень символично, потому что именно единство народов позволило нашей стране победить в Великой Отечественной войне. Я уверен, что это место станет еще одним центром патриотического и духовного воспитания нашего подрастающего поколения. И хочу выразить огромные слова благодарности инициаторам и непосредственно участникам установки этого памятника за неравнодушное отношение к нашей общей памяти. Поздравляю вас всем этим замечательным мероприятием. Беләсезме, чынлап та бу бик мәгънәле һәм кирәкле вакыйга. Нәкъ менә быел бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан шәхесләр елы дип игълан ителгән иде 2024 ел. Инде 2025 ел безнең Татарстан Республикасында ватанны саклаучылар елы дип игълан ителә. Тагын шунсы мөһим, нәкъ менә 2025 елны бөек җиңүгә 80 ел булачак. Билгеле инде нәкъ менә шушындый үрнәкләр безнең милләтебезне алга күтәрә һәм билгеле аны чын мәгънәсендә үз урыны барлыгы, аның дөньяга танылуы хакында сөйли. В настоящий момент происходит посадка памятных деревьев в честь дня открытия памятника. Беләсезме, безнең конгресс ягыннан һәр вакытта да агач утырту ул һәр вакытта да алма агашы белән бәйле. Монда да шулай ук изгил теләкләре белән, шуңа күрә тарихи вакыйга беренчедән Муса Җәлил бюстын ачтык. Халыкта күп килгән Шадринск шәһәрендә икенче агырагында шушы агачны утырту. Агач утырту без бит инде алма агачы дигәндә шундый матур җырларыбыз бар. Бер алманы 5кә бүләйек дип, шуңа күрә бу бәхет китерсен, тынычлык китерсен, тизрәк сугышларыбыз бетсен. Амин. Ну, это, во-первых, для меня это очень важный патриотизм. Это самое главное, чего надо
очень много России. Дня единства мы открыли уже второй памятник в Курганской области. Первый мы открыли накануне дня начала Великой Отечественной войны, летом 21 июня в городе Кургане. И сегодня, в канун тоже всероссийского праздника, мы открываем второй памятник в городе Шадринске. Это символизировать будет нашу дружбу с Татарстаном. Күңелле һәм якты, тиктирмәм караңгы, ишеге язаклы. Табир кыш уча, югары, мен аным идәндә, кулларым багалы. Тышта бер гөл үсә, яңгырга кыйнап, мин кибәм, мин сулам, төрмәдә боегым. Мин беләм, бик татлы, да yaşam duygusu. Dik indi min ulam, bu jırım soңгысы. Ирешербез тиз теләккә. Без булсак сезнең йөрәктә, сез безнең йөрәкләрдә. Их кызлар, уңган синелләр, сез безнең йөрәкләрдә. Бүген үземнең күз алда минең әтием менә хәзер 110 яшь тула иншаллах. Сугыштан үткән ул тоже сөйләгән тогыны что Муса Җалилләр турында без белмәйбез, китапта белмәй торабыз. Хәзер инде, конечно, үземнең йөрәккә барып җитә. Шуңнан да зур горурлык, без зур горурлык. Курган өлкәсе Шадринский районы Йылдыз Ичкин авылына килеп керүгә һәр вакыттагыча очрашуларны Аллах йортыннан башладык. Күркәм бүләкләр тапшырылгач, Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге мәртәбәле делегация авыл яңалыкларын белешә башлады. Берничә яңа җылы йортларда яшәүчеләр белән аралашу күңелгә рәхәт иде. Вы мне подарили не только дом, вы мне исполнили мечту 17-летней девочки. Рина стала тем, кем мечтала стать 24 года назад. Приносить пользу людям и приучить наших детей любви к чтению. В прошлый раз я уже говорила о том, что вы для нас, все присутствующие, герои нашего времени. А сегодня лишь хочу добавить, вы люди-легенды. Дети будут расти и передавать из поколения в поколение, как всем миром воскрешали Йылдыз из пепла. А звучать будут ваши имена. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 2023 елның 8 майында урман янгыны нәтиҗәсендә Курган өлкәсенең иң зур татар авылларының берсе Йылдыз зыян күрде. 336 йортның 92-се генә исән калды. Мәчет белән мәктәп генә сакланды. 7 кеше һәлак булды. Бөтендөнья татар конгрессы шулай ук авылда җәмәгатьчелек һәм меценатлар ярдәме белән бик күп яңа йортлар төзелде. Әлеге авылга кабат килүнең бер сәбәбе ул Фатхуллиннар гаиләсенең сөенечен уртаклашу иде. Күптән түгел генә аларның өйләренә зур шатлык килде. Оныклары Илдар туды. Васил Шайхразиев гаиләне әлеге матур вакыйга белән котлады һәм бүләкләр тапшырды. Авылны күтәргән вакытта без шундый бер караганда бәхетле хәбәр алган идек. Сезнең малай өйләнә икән, шушылар училищесын бетереп, лейтенант алып, өйләнеп китә дигәндә, авыл яны бетә дә, сезнең дә идеяны бетә дә, малай әйтә, мондый вакытта мин өйләнә алмыйм дип, баш тартам дип, сез карар кабул итәсез, ләкин без моны хупладык һәм бергәләп үткәрәбез дип, татар дөньясы нигезендә сезнең улыгызга туй үткәрергә ярдәм иттек. Татарларның шундый зур гадәтләре бар, яшь килен өйгә алып кайтырга. Ә монда идея юк иде, безнең фундамент бар иде. Шушы сезнең егет малайыгыз килгән киленне фундаментка бастырып, өйгә кереп булмый, әйдә фундаменттан бәләкәй генә йөр инде дип, аларны да ясатып, менә субханалла өйләнделәр, хезмәт итәләр. Эрик белән Камиллага никахны Россиянең Азия өлеше мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Нафигулла хәзрәт Аширов укыды. Оныкларыбызга күрсәтергә, менә без 80 ел элек никах кылган идек, менә шундый безнең танышыбыз бар дип сезгә тәсәлим итәм. Никах укытуны туйны Бөтендөнья татар конгрессы үз өстенә алды. Һәм сез инде хәзер бәхетле кешеләр, сезнең яңа туган гаилә сезне әби баба ясады, иттеләр. Хатынымны сокыртканнар береннән үк көтте онда 14 көн, потом еще булды инде, кайттык.
Көтө болды да. Внук Северная Осетияда тұру. Моздокта, шунда. Міне Құдай бұрса жайын бұла отпускалары. Қонаққа соқырымын, исем құштырабыз внукка. Әлеге авыл айырыша игътибар үзәгендә. Без алар белән янгын фаҗигасын уздык. Мәктәптә балаларның кимемәве халыкның авылын саклап кала алуы хакында сөйли. Безнең Йолдыз урта мәктәбендә хәзер 60 бала укый. Шул 60 бала без татар телен укытабыз, әдәбиятны да татар телендә укытабыз 1-нче класстан. 1-нче класстан 9-га кадәр. Бүтән балалар укыйлар. Татар теле, татар әдәбияты 2 сәгать атнасына укытабыз. Балалар тырыша. Күбесе менә даже урыслар, менә күрше авылдан килгән балалар да тырышып укыйлар. Тырышкан табар, ташка кадак кагар ди халык мәкале. Бүгенге көндә бу безнең эчкән авылыбыз яңадан яшәй башлады. Кешеләр киткән кешеләр кайта башлады. Аллага шөкер, мәктәп гөрләп эшләп тора. Иң соңгы оборудование китерделәр мәктәпкә. Аннары өйләр ясалалар. Менә әйдәгез искә төшереп алыйк әле. Ничә йорт янып беткән иде һәм ничә йорт салынды? 230 йорт янды. 230. 100 йорт ясалды. Менә бу урам гел югый бит инде. Юк, бис янып китте. Бер нәрсә дә калмады. Бер өй дә калмады. Менә хәзер урам тулы. Туры, безнең урамыбыз тулы өйләр белән. Әлхәмдүлилләh шөкер. Ну инде в дальнейшем уйлайбыз, еще койтып, еще солып китерләр. Менә мына урамда да уже сола башладылар. А мин якта торган безнең бу урам Первомайская. Без әлхәмдүлилләh шөкер тутырык урам монда. 10 йорт ясалый бит хәзерге көнгә. Әле һаман бара. Әле һаман стройка бара, ясала. Кемнәр сертификат алып китте шәһәргә, алар кайтып яңа үй үзләренең акчаларына салып яталар хәзер. Фатирларны балаларга калдырабыз дип, без монда кайтабыз, монда торабыз, монда без нигезе без. Скейманы бу мотор юнап килдер ульяновский спонсорлар. Аларга бик зур рәхмәт. Ну и вот потихонечку своими силами үзем разлап потихонечку делаем. Әле кышка киләсезләр. Менә колда отопление, су кырткалы кирәк. Ну, шлифовать менә үйләрне хәзер разлап. Үзем бөтен нәмәне мин үзем. Ну, рәхмәт Василевларга. Вот потихонечку алар менә бөтен окна, отопление они все купили. И вот это все потихонечку. Бар. Билгеле инде безнең киләчәгебез яшьләр кулында. Менә Ишкин авылында да күп кенә яшь гаиләләр бар. Менә шуларның берсе. Әйтегез әле, сезгә дә яңа йорт салып бирделәр, шулай бит? Шулай. Менә бүгенге көндә ничек хәле әлеге өйнең? Ну, ире вакыттан инде салынабыз, улучшаем, все в лучшую сторону. Потихоньку покупаем все. Сез авылда эшлисезме? Китеп эшлисезме? Ну, китеп эшлибез. Так та. Авылда тудың, үстең? Ха, без монда тудым, монда үстем. Шулда монда укыдым. Авылны ташламадыгыз инде? Yok. Все нормально, все хорошо. Нет. Ну, ждем потомства. Да, скоро будет. Бүгенге көндә без авылның исемен үзгәртергә дип сүз чыгардык инде. Ичкин дигән авылның исемен кире кайтарырга. Бик бурынгы авыл. Бик бурынгы авыл. Безнең мин торган авыл Үтскүл дигән авыл. Үтскүл инде безнекенчә. 5 татарлы Ичкинская волость дип аталган Әлмән районында моннан 400 чакрым. Бу безнең булган столицабыз. Ичкин дигән авыл. Хәзер аның исеме Йолдыз. Без әтәс киттек Ичкингә, ә киләбез Йолдызга. Шуңа күрә инде алла бирсә менә борынгы исемне кайтарырга хәзер безнең бар инде шундый уйлар, максат. Сезнең хәлләр? Алхамдулилlah. Авыстай нормально? Ага. Нормально. Haydi. Haydi келin. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Йорт әзер. Йорт әзер. Мунча бар. Все. Тавыклар тотасыз. Тавыклар бар, бройлерлар, индюклар. Оларны уже суйдык. Коз әле йөгере. Күңелдә рәхәт. Күңелдә әйбәт. Да. Аллага шөкер. Бәхетлемесез бүгенгә? Бүгенгә бәхетле. Көттек кунакларны. Мә. Кәзек.
Менә шулай Курган өлкәсенең Шадринский районында урнашкан Йолдыз Эшкин авылының хәлләрен белешкәннән соң Чиләбе өлкәсенә юл тоттык. Бәгәрәк тамак дигән бик борынгы авылда бүген зур вакыйга. Әйдәгез бергәләп башта авыл белән танышып алыйк. Безнең Үзбәгәрәк авылында барлыгысы 3200 кеше яши. 3200 кеше яши. Ну и Каменский Уральский бездән 40 чакрым гына, анда да йөреп эшләйләр инде. Якын юллардан әйбәт. Чиләбедән башлап Свердловский трассасына хәтле асфальт. Юллар бар, эш булгач нишәп яшәмәсен халык яши. Да. Газ кергән Үзбәгәрәк үзенең авылында газ монда 100% газифицированный. Безнең авылыбызда барлыгысы 13 авыл. 13 авылда безнең 2 мәктәп. 2 мәктәпнең берсе дә инде тик садикка балалар гына йөри. Садик базарында гына инде. Урта мәктәп менә монда инде в основном урта мәктәп. Бу урта мәктәптә безнең бүгенге көндә укый 140 бала. Бик зур авыл булганмы? Зур авыл булган ай. Бүгенге көнгә дә ул кыскай түгел, зур безнең авыл. Халыклар дус. Нәрсәләр белән шөгыльләнә халык? Мал тоталар в основном. Сельхоз хозяйствома. Безнең авыл бик матур. Мин торам иң осында, менә кайтканда күрсез, Утния 7 километрга сузыла. Без укыганда бүтән ничә 4 средний урта мәктәп иде. Хәзер менә берәү генә калды. Балалар кимеде. Мин 41 ел мәктәп системасында эшләдем. Мәктәптә эшләдем, 1-дән 4-гә кадәр укыттым. Укыганда 8-нче класска кадәр татар мәктәбендә укыдык. Бездә татар телендә генә укыттылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Мондый бөек, алыс, ерак юлны якын итеп килеп, шундый мәшәкатьләрне сез үткәрдегез. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә бик зур сәламәтлек теләйм. Сезгә уңышлыклар теләйм эшегездә. Татарстанны карамаган көн юк безнең. Безнең ТНВ каналы. Киләчәктә улыгызны нинди итеп күрәсез? Киләчәктә монда яшәсе безнең балаларның балалары, онуклар яшәсе монда матур итеп күрәм үземнең авылны. Авыл безгә бик шат, бик дан безнең авыл. Хәзер авыл күтәрелә, Татарстан белән Конгресс белән бергә эшләйбез, эшне барабыз, мәктәпләр бөтерә алга баралар. Хәерле җомга иртәләре. Менә бик матур итеп бетердегез. Без дә килербез сезгә дип шуңа күрә сезне Казанда көтәбез. Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация мәктәп белән танышты. Татар теле кабинеты. Татар теле кабинеты. Татар теле укытыламы сездә? Укытыла, укыту планына индерелгән 2 сәгать 1-дән 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр. Безнең мәктәптә 100 ел булды инде. 100 ел буе бер татар теле укыту туктатылмаган. Районда безнең генә мәктәп шундай менә учебный план белән укый. Внеурочка белән дә түгел, факультатив да түгел, кружок да түгел, менә шундай сәгать белән барабыз. Элекке вакыт бер вакыт булды, тик рус теленә генә күчкәле куштылар сверху. Безне килеп тикшерә торганнары, преподавание русского языка как ведется у вас дип тегесе монысы. Но шуның аркасында без татар телен калдыра торганык. Сакладык без аны. И шул ки ул традиция менә әлдәл килә. 47 ел эшләгәнмен мин бу мәктәптә. 25 директор булдым. Шунда мин эшләгән вакытта музей ачтык без. Васил Шайхразиев Муса Җәлил тормышына һәм иҗатына багышланган күргәзмә белән танышты. Сыйныфларына, кабинетларына карады, укытучылар белән аралашты. Китаплар алып килдек. Минемчә, теге интерактив тактаны карап бетерик. Укытучылар, бөтен нәрсәләр бар, җибәрәбез. 100-дән артык татар телендәге китаплар алып килдек. Һәм инде быел бит Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән шәхесләр елы, менә шушы татар шәхесләренә багышланган махсус дәресләрдә файдалану өчен плакатлар, илмә шундый мәгълүматлар алып килде мәктәпкә. Бу туган авыл минем, бу мәктәпне тәмамлаганым 73 елда мәктәптә бик атаклы укытучылар эшләде. Кичә без конференция үткәрдек. Исет, Синара, Мияс елгалары арасында булган татар авылларының темасы һәм аларның шәхесләрен күтәреп чыгардык. Бик матур укытучылар, җирле Казаннан килгән, башка Кемерово өлкәсеннән
Biz bunda 12 regiondan kelgan kishilar матур etib dokladlar ishladilar. Bugungi tantananing boshlab jibaruvdi aytsak, Vasiliy G'ayishbek qo'pladi bu ishlarni, bizning kongress qo'pladi. Ham Qunshaq rayonida chin tatarovlari ko'p tugul, shuning birisi vaqtida 15 ming kishi yashagan, 3 ming yashagan Bagarak tomog'i. Bunda 12 avuldan turgan hozir yerlik, tüp avullari bo'lgan Tuban avul mana biz bosib turamiz. Şul maktabni mening babam Kamalov Jamoliddin 22-yilda tuzgan, 30-yilda repressiyaga iletgan. Shuning ismini berilgan da biz ko'tarib chiqardik. Biz tibak kishilar bilan ko'p regionlarda, respublikalarda yuribmiz. Ammo biz endi bunda 3-kun ham bilasizmi, Tataristondan shitda, Iroq bir tibakda tatar tilida shunday матур etib сөйләшүләре, rahatlanib jırlavlari, şın ko'ngildan bizni qarshi olulari, ham kuni-tuni bizning yonda bo'lib uzatib yurulari g'ajab. Rahatlanib, jonimiz tinchlanib qayta. Allohga shukr, tilimiz esan, tatarimiz yashay, avullar yashay. Shunday zo'r avulda qonaqda bo'lib yuribmiz biz. Eskitkish kishilari, keng ko'ngillilar. O'zbagarak o'rni bek tarixli o'rni. Bunda kelgan xalqimiz o'z vaqtida 14 masjid bo'lgan. Bizning xalqimiz shunda yashagan, iymon bilan, din bilan, o'z tillarini, o'z millatini saqlab, hozirgi kunimizda da yashaymiz. Alloh taolo barakatlarini nasib aylasin. Xayrli kun, hurmatli millatdoshlar, kelgan qo'noqlar, shusha bek матур go'zal avulda yashovchilar, ixlos ko'ngildan shusha матур jum'a kunlarida shunda uchrashuvga bek shodmiz. Musa Jalil büstü Bagarak Tomoq Урта гомуми билим беру мәктәбе янындагы скверда урнаштырылган. Моның мөһимлеген күпләр ассызыклады. Сегодня мы здесь собрались для того, чтобы отдать дань памяти великому поэту и герою Советского Союза Мусе Джалилю. Как символу стойкости, как символу мужества, как символу любви к родине. Муса Джалиль – вдохновитель и гордость татарского народа. Мне кажется, очень важно, что вот этот бюст установлен здесь, на территории школы. Чөнки безнең балаларыбыз менә шу без яннан үткән вакытта Муса Җәлилне искә алып, аның батырлыгын искә алып, аның шигырьләрен укысалары киләчәк. Һәм безнең балаларыбызга бу бик тә мөһим, бик тә кирәк. Хорошее дело делаем. Патриотизм, воспитание патриотизма – это самое главное. Канагатбыз, гурурланабыз. Урыны килишкен. Бик рәхмәт бик зур сезгә. Шатбыз, шундай бәйрәм оештыручы халыкка бик шатбыз. У меня дедушка на войне погиб, и поэтому для меня это очень важное событие. Жырларымсыз шытып йөрәгемдә. Безнең Тукайыбыз бар, безнең Җәлилебез бар. Шуңа һәр вакыт без куанып, шуңа горур булып яшибез. Безнең хыялыбызда Турийский шәһәрендә дә Муса Җәлилнең һәйкәлен куярга.